Файрат Фатхалисламович, безнең районда халык дружинасы отрядлары кайчан төзелгән иде? Аларның эшләү тәртибе белән таныштырып китсәгез иде. Безнең районда инде халык дружинасы отрядлары төзелде 2015 елны. Бу инде шушы яңа федераль закон нигезендә 44-нче федераль закон чыкты. 2 апрельдән инде көченә керде. Һәм шуның нигезендә инде без МПП базасында, учредитель бөтенлегенең МПП төзедек, халык дружинасы отрядлары. Монда инде бүтән булган организациялар үзләренең теләкләрен белдерделәр. Һәм инде шушында член булырга кешеләрне, достойный кешеләрне җибәрделәр. Һәм инде безнең төзелде шул ук көнне район муниципаль районның штабы халык дружинасылары буенча инде һәм аны җитәкләде инде Шакуров Расих Ахатович. Шул ук көнне безнең безнең собраниедә мине инде командир итеп куйдылар. Мин инде үзем форпост директоры Батыров Файрат Фатхалисламович, һәм инде миңа шушы зур йөкләмә йөкләнелде. Һәм без тиз арада дружиначыларның документларын төзеп, аларга удостоверениелар ясатып, аларга инде булган жилетлар биреп, без инде шушы эшне башлап җибәрдек. Бүген безнең районда ничә дружиначы бар һәм дружиначы булырга теләкләре булган кешеләр кайда мөрәҗәгать итәргә тиеш? Безнең инде район буенча инде 251 кеше инде, һәм инде безнең дружина буенча әле страховкалар бара Казанда. Күп списоклар кайтып җитмәде, но аларда кайтып җитсә инде безнең инде 400-гә якын булыр дип торабыз. Бу инде безнең авылларда да төзелгән, Актүбә бистәсендә, шәһәрдә, һәм инде тагын да инде үзебезнең Азнакай шәһәре гражданнарын инде чакырып калам. Килеп инде теләге булганнар инде язылсыннар. Безнең адрес буенча инде безнең адрес Султан Галиев 25, 25. Бу инде здание опорный пункт полиции дип атала инде. Менә шунда килеп инде сәгать кичке 6-дан 11-гә хәтлек безнең белән утырып, сөйләшеп, языла алалар инде. Үзләренең анкеталарын тутырып, документларын алып килеп, монда инде безнең паспорт, НН, страховой, фотография кирәк була инде удостоверениегә инде. Һәм характеристика эш урыннан инде. Булар барсы да булса инде без шушы кешеләрне җыеп, общий собраниедә инде бу кешенең кандидатурасын карыйбыз.